Оршаның Нур телерадио студиясында язарга, тапшырулар әзерләргә, кинофильмнар төшерергә өйрәнгән яшьләр күп. 2008 елда эшли башлаган студияны ел сайын 10-15 бала тәмамлый. Дөрес, барысы да журналистиканы сайламый, кайберләре төрле һөнәр ияләре булып китәләр. Әмма инде бу студияда шарланган балалар нинди генә һөнәр сайласалар да, аларга бу файдага гына. Чөнки алар кыюрак булырга, аралашырга, сөйләшергә, тирә-юньгә, кешеләргә игътибарлы булырга өйрәнәләр. Шушма баштан Орчага Нур телестудиясына килеп йөргән Айгөл Фәттахова белән сөйләшәбез. Айгөл үзе белән 10-нчы сыйныфта укыйм дип таныштырды. Исәнмесез, мин Айгөл Фәттахова, Шушма Башкорт мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы. Бу телестудия Нурга инде сентябрьдән генә йөри башладым, әмма аңа карамастан бик күп күнекмәләр яңа үзләштердем һәм сезне үземнең студия эшчеләрем белән таныштырып үтәсем килә. Зәлимә, син бу студияга инде ничәнче елдан йөрисең? Минем бу студияга 2нче елымны йөрим. Менә шул 2 ел йөрү дәврендә синең иң зур җиңүең белән таныштырып китчәндә үзең өчен шундый зур итеп кабул иткән. Мин Яңасыл авылыннан 25 километр килеп йөрим. Син атласаң киләсең инде монда дәрескә. Кем, ничек киләсең? Авыр түгелме? Юк, авыр түгел. Кайчак әти белән, кайчак автобуста инде үзем. Яхшы, ярар, рәхмәт. Эмиль. Белүемчә, син инде күп еллар Нур студиясында оператор хезмәтен башкарасың. Дөрес. Бу оператор хезмәтен син белеп килдеңме? Әллә монда өйрәндеңме? Мин килгәндә әзрәк беләм инде, үзем YouTube'дан карап өйрәндем инде. Шуннан соң миңа әйттеләр, монда телестудия бар икән. Дус әйтте дә, монда килдем, не пожалел. Вот. Син киләчәктә тормышыңны шул оператор хезмәте белән бәйләргә телисеңме, әллә гомумән башка сферада үсеш аласыңмы? Иң беренче мин барага киноиндустрияга барасым, журналистика түгел, но хәзер пока белеп бетермим әле. Таныштыруны дәвам итәбез. Ләйлә. Син дә бу студияга инде 5нче елны йөрисең дип беләм. Менә шул ел йөрү дәврендә ниндидер кызык хәлләр булмый калмагандыр. Син дә берәр фестивальләргә барганда, берсе турында булды, бик күп булды. Берәр иң кызык Бөтен студенты минем җылаганымны белә. Китәгәнәскә музыларда душтан чыккач, репетициядә җырлап беттем. Аннары кайсыдан бар? Питерда проходили. Снимки? Ну да. Как мы вечером кофелар ясап, Санкт-Петербургда булдык недавно гына. Менә шунда бигрәк күп кызык историялар булды. Лера безгә без эшләгәндә минем рус телемне не осуждайте. Вечером без эшләгәндә Лера безгә кофе ясап утырды, аннары бер көнне шкафта халат тапкан идем. Халат гостиницада. Шуңа без аны киеп, бөтенебез фотолар ясап утырдык, шуларда эшләдек, шуның белән эшләдек. Аннары безнең съемкаларда Питерда салкын булгач, без бик каттык. Безгә кофталарны салырга кирәк булды. Әнвәрне икенче киендерергә кирәк булгач, без аның курткаларын әйләндереп яттык. Әйләндердек тә кирттек. Кичкенә бала бик тоңган иде, бик тоңды. Ә мин эштә утырдым, гитара уйнап. Искипләре. Син төп рольне башкаргансың инде фильмда. Шулаймы? Ой, белмим. Әйедер. Почти. Төп роль. Гитараның төп роле булды. Яхшы. Ләйлә, син дә журналистикадан кала тагын нәрсә белән шөгыльләнәсең? Нәрсәдә үзеңне күрәсең? Яратасың? Операторство, монтаж. Һәм шул сферада эшләргә җыенам. Үсеш алырга. Менә монда син Нурга йөреп нәрсә өйрәндең? Нәрсә синең өчен? Беренчедән мин социализировалась. Икенчедән журналистикага өйрәндем. Операторствога, монтаж ясарга өйрәндем. Аннары минем нервларым әйбер катырак булдылар. Стрессоустойчивый.
Яхшы, ярар, рәхмәт Лейла. Ал Лейла. Ура! Сез гаиләдә ничә бала? Мин балада үзем генә. Үзең генә. Әйе. Димәк, гаиләдә бөтен игътибар сиңа һәм син теге журналистикадан кала тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең. Шулаймы? Журналистикадан кара мин шулай пешерергә яратам. Әйе, әнә ул пешерү буенча ишеткәнем бар, син World Skills дигән бер фестивальдә катнашкансың бугай. Менә шуның турында сөйләп китче. Нинди җиңүгә ирештең син анда? Әйе, мин 2 ел рәттән World Skills чемпионатында катнаштым. Башта региональ чемпионатында 2нче урынга лаек булдым. Аннары инде теге елны 1нче урын алып, национальный чемпионатка чыктым һәм Татарстанның сборныйына кирдем. Һәм 20 август ахырында Уфа шәһәрендә национальный чемпионатта катнаштым, 3нче урынга лаек булдым. Искитмәде. Адилә, әмдә Нур сиңа нәрсә бирде? Нәрсә бирде? Нур журналистикада мин инде иң беренчедән кешеләр белән аралашырга, сөйләшергә, алар белән аралашырга өйрәндем, ачылдым, шулай ук матур итеп язарга, үземнең ачылып киттем һәм шулай ук журналистикага кереп, мин үземне үсешемне белдем һәм күрдем. Ярар, рәхмәт. Тагын да зур уңышлар сиңа. Лера, исәнмесез? Малика, син дә инде монда 5 ел йөрисең һәм менә бу студиянең иң зур җиңүләре белән таныштырып китче безне. Нинди шәһәрдә, нәрсә, исеңдә калган? Безнең телестудия бөтен Россияны узып чыкты бугай инде. Бөтен шәһәрләрдә булды. Тольяттида, Ижевск, Мәскәү, безнең Дим да бар әле, әйдә җырлыйк әле. Ярар. Төрле шәһәрләрдә булдык. Кинофестивальләргә йөрибез, безгә бик ошый. Чөнки күпме опыт, күпме очрашулар, бик тормышта безгә булышалар дип уйлыйм. Мин менә телестудияга йөри башлагач, менә шуны аңладым. Мин бик әйбәт сөйләшә башладым. Русча. Татарча минем әле әз генә хромает. Рус телендә әйткәнчә. Вот. Но безнең телестудия бик күп возможностьлар бирә. Шуңа күрә бөтен кешене безгә чакырып калабыз. Лера, шулай ук син дә журналистикадан тыш нәрсәләр белән шөгыльләнәсең. Син бик кырлык шәхес, мин белүемчә. Әйе, рәхмәт. 13 яшь биюгә йөрим. Җырлаган идем бер вакыт. Хәзер любительская инде. Душка кергәч җырлыйм, рәхәтләнеп. Мин мероприятиеләрне алып барам. Арча районында менә иртәгә дә 2 мероприятие була. Шуларны алып барам. Вот миңа бик ошый инде. Шул сферада развиваюсь, дип әйтим. Лейла, кабаттан сиңа кайтып киләм. Әйдәре безне Нурның җиңүләре белән таныштырып кит. Кайсы бу елнымы? Бу елгы, узган елгы иң зурлары. Иң зурлары Орленокта біз һаман сайын бер нинди наградага лаек булабыз. Бу елны Нәсибә белән без гран-прига кирдек. Аннары киномонах. Аннары шулай ук анда фильм төшереп урын алдык. Санкт-Петербургта бу елны без номинация алдык. Горно-Алтайскта булдык, там тоже номинация алдык. Аннары Артыкта булып кайт. Артыкта булды. Аннары Таганайский музей, анда без нәрсә алдык? Гран-при без фильм төшердек тә анда һәм гран-при алдык. Һәм Рузельдә нинди урын алганы бугай. 3нчеме шунда 2нчеме? Рузель 11. Вот, һәм естественно Алтын каләм. Алтын каләмдә без ел буе номинациялар, урыннар алабыз. Бу елны, теге елны 2нче урын алдык. Телестудия белән һәм печатникларны алып бетердек. Вот. Һәм безнең телестудия Россиядә гына булмады, Ригада булды анда. Свет мирында. Һәм Ярославльдә безнең ферманы барып кайтты. Ул бу елны гына 2нче ел. Аннары без шуткарларда урыннар алабыз, ул Ижевскта. Аннары кайда гына урын алмады. Шуткар.
Ярый, шуның белән безнең тәмамлыйбыз һәм безнең тәмамлыйсы килә өр-яңа Нур гимны белән Алтын канатлар нур миңа тақты һәм киң иҗат дөньясына мине озатты аха е аха е Төрле сюжет төшереп язмалар язабыз без Кайда гына җиңү яулап кайтмадык бит без аха е Златоуст Ярославль Алтын каләм һәм бизә Рига Алтай Та-ра-та-там Тольятти, Мәскәү, Ижевск, Казан Һәм Казахстан Златоуст Ярославль Алтын каләм һәм Питер Рига Алтай Тольятти, Мәскәү, Ижевск, Казан Һәм Казахстан Без педагоглар мин, Энҗе Сафина, Илюза Гыйбадуллина, Эльвир Тимашев журналистика буенча белем бирү белән бергә балаларның практик эшен юнәлеш биреп күзәтеп торабыз. Балалар үзләре тапшырулар әзерли, дип сөйләде студия җитәкчесе Зөлфирә Зарипова. Алар төрле идеяләрне үзләре уйлап таба, геройлар белән әңгәмәләр, репортажлар оештыра һәм кинога төшергән сюжетны үзләре эшкәртә. Безнең студияга йөргән 15 бала журналист һөнәрен сайлады. Ел сайын без балаларны чыгарабыз, выпускать итәбез. Журналистика юлын сайлаган балалар да бар. Аның күбесе менә 22 бала бүгенгә журналистика факультетын сайлаган, ләкин журналистиканы сайламасалар да алар һәрберсе монда йөргән балалар үз юлларын тапканнардыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә без бик күп конкурсларда катнаштык. Быел ел сайын без конкурсларда катнашабыз. Безнең быелгы елда менә без Горно-Алтайск шәһәренә барып, Зеркало будущего фестивалендә катнашып калдык, спецприз алып кайттык. Аннан соң Таганайский музей дигән Златоуст фестивалендә катнашып гран-прига яле булдык. Орленокта Нәсел җебе дигән фильм төшереп, шулай ук гран-при алдык. Аннан соң Ярославльдә туризм выбор молодых дигән сюжетыбыз белән 3нче урынга чыктык. Һәм менә Питерга бардык, 10-е муза дигән анда фестиваль бара. Без анда инде 3нче ел катнашып карыйбыз. 2 ел аңа пандемия аркасында булды заочно, һәм быел менә очно булды инде ул. Анда 48 сәгать эчендә фильм төшерергә кирәк, һәм син шул фильмны презентовать итәргә тиеш. Струна любви дигән балалар фильм төшерделәр, һәм шул фильм спецпризга лаек булды безнең. Һәм менә 2нче елга Алла бирсә тагын катнашырбыз дип уйлыйбыз. Бүгенге көндә без Алтын каләм фестиваленә әзерләбез балалар белән. Төрле номинацияләрдә радиожурналистика, фотожурналистика, телевидение, печатный журналистика, СММ дигән номинацияләрдә катнашып алып, барысы 20 бала безнең Абшар районының Алтын каләм фестиваленә барачак. Һәм без хәзерге вакытта Орленокта узачак питчинг әзерләнәбез. Питчинг нәрсә ул? Без анда диалог поколения дигән номинациядә катнашырга тиеш һәм үзебезнең фильмны презентовать итәргә тиеш. Нур студиясына йөргән балаларның җиңүләрен саный башласаң, сүз озакка китәчәк. 2021-2022 елда ирешкән уңышлары турында Зөлфирә Мәннәповна 29 җиңүне санады. Халыкара, бөтен Россия, республика күләмендәге уңышлар алар. 14 елда кая гына бармаганнар да, нинди генә конкурсларда катнашмаганнар. Казан, Мәскәү, Сочи, Санкт-Петербург, Рига, Ярославль, Новосибирск, Горно-Алтайск, Төмән, диңгез буендагы балалар лагерьларында да алар. Ял гына итеп ятмыйлар, кино төшерәләр, бәйге фестивальләрдә катнашалар һәм җиңәләр дә. Аларны хәзер Алтай, Төмәндә дә беләләр. Алдагы планнары зурдан. Әйтеп тормыйбыз, җиңгәч белербез, уңышлар.